Биләр ул үзенчәлекле урын. Бер тапкыр гына монда кайту җитәрлек түгел. Шуңа күрә мин беренче тапкырдан соң әле тагын күп тапкырлар монда кайттым. Һәр кайту үзенчәлекле булды. Әмма мин һәр вакыт бер нәрсәне тоя идем. Минем тагын бер гаиләм барлыкка килде. Аланым. Биләрдә беренче тапкырдан соң мин анда башка шундый ук гаиләләр белән очрашуга баруыбызны аңладым. Һәркемнең үз традицияләре, мәдәнияте, тою хисләре, кешеләре бар. Үз тибрәлешләре. Биләргә барганчы без һәр ел сайын җентекләп форумга әзерләндек. Хәзер инде мин барлык ярышлар турында да белә идем. Ә иң мөһиме үзебезнең аланны тәкъдим итү. Һәр ел сайын миңа бу бәйгене җиңү бик мөһим кебек тоелды. Һәм еллар узгач кына мин аңладым, без бары тик үзебезнең уникаль тибрәлешләребез белән башкаларга бүлешкәнбез. Һәм нәкъ менә шушы берләшү мизгеле без бөтен алан белән бергә кычкырган, җырлаган яки биегәндә бер үк төрле хәрәкәт ясаган вакыт искиткеч булды. Менә ни өчен без яңадан биләргә кайтабыз. Үз тибрәлешләребез белән уртаклашу өчен. Сәлам иптәшләр, без сезне Сәләт Биләр җирлегендә сәламлыйбыз. Биредә бүген аланнарның иң күренекле, иң матур мизгелләре, чаралары, бәйгеләре дип әйтсәм бердә ягышмамы, чөнки инде монда безнең бүген аланнар презентациясы. Монда килгән һәрбер алан үзләренең базаларында әзерләделәр чыгыш, презентация. Һәм инде нәкъ менә бүген алар аны тәкъдим итәчәкләр. Без аны бергәләшеп, җанлы Сәләт эфирында сезнең белән карарбыз. Бу инде безнең бик матур мизгелләр. Андагы бию, андагы мәгънә, андагы инде күрсәтелгән, куелган хезмәт, барысы шак каттыргыч, барысында карарбыз бергәләп, комментарийга язырсыз, нәрсәсе ошады, кайсы алан ныграк әзерләнгән, кайсы аланга нәрсә җитеп бетмәгәндер бәлки. Барысына язып барыгыз, әйдәгез аралашыйк, һәрбер чыгыш саен үзегезнең фикерегезне язсагыз, без инде укып барырбыз. Гомумән бергәләшеп, бәя биреп, күңелле итеп карарбыз дигән ышанабыз сезгә. Һәм кабатлап үтәм, аланнар презентациясы. Бу инде зур мизгелләр, бу инде истәлекле мизгелләр. Һәрбер алан ничектер шак каттырырга тырыша, үзенең чыгышы белән, чөнки ничә көн әзерләнделәр, күпме хезмәт куйдылар. Нәкъ менә шушы көн, шушы кич, шушы мизгелләрдә барысы да хәл ителәчәк. Инде ничек кенә моңсу булса да, бүген инде безнең соңгы кичке чара, әлеге форумның соңгы кичке чарасы, һәм шушы кичке чарада аерылырга, һәм инде ничектер истә калырга бөтенесе дә тырыша, яхшы чыгыш ясарга тырыша. Инде балаларны күрәсең, бүген һәрберсе ничектер борчулы, ничектер кайсыдыр ашханәгә барган урында биюләрен кабатлап алалар, кемнәрдер үзләренең шигырьләрен, сүзләрен кабатлый. Бөтенесе бүген нык әзерләнә, нык дулкынлана, нык борчыла. Бергәләшеп карыйк шушы мизгелләрне, бергәләшеп күрик шушы әзерлекне, бергәләшеп бәялик, бергәләшеп бәялик комментарийларда. Кемнәр гомумән хәзер яза башларга да мөмкин, кемнәр инде кемнәр кайсы алан өчен җан ата, бәлки кемнәрдер кайсы аланнарда булганнар, бүген инде кызганыч килә алмадылар. Һәм инде гомумән җанлы Сәләт эфирында гына күзәтергә кала. Презентацияларны гомумән Сәләт дөньясын языгыз. Кемнәр кайсы аланда иде, кемнәр инде презентациялар куйды, бәлки шушында ниндидер хатирәләрне яңартып алырбыз бергәләп. Һәм бөтенебез игътибарны юнәлтәбез сәхнәгә, төп мәйданчыкка. Әйтәсе килә, шунысы белән дә күңелле. Безнең инде презентациялар сәхнәгә генә сыеп бетми, ул инде безнең сәхнәдән дә чыгып китә, аның алдында да булачак безнең мәйданчык, анда да күрсәтеләчәк тамаша. Барысы да бүген ниндидер грандиоз вакыйга көтәләр. Шәхсән үзебез дә шуңа күрә әйтеп бетергесез. Ой, кайчан башланыр инде, нәрсә булыр инде дип көтеп кенә торабыз. Инде сез дә сизәсездер, күрәсездер, монда инде менә халык инде флаглар күтәргәннәр. Монда безнең алып баручы инде тамашачыларны җылыта, куллар шаптырта, әзерли. Монда төркемнәр дә үзләренең киемнәрен киеп килгәннәр, җанатарлар әзер.
kimler nindi kiyimde naq mana bugün Manda yürüsen türlü kişilerle işratırga bula kimlerdir Japon kiyiminden kiyingen, kimlerdir şakirtler sman kiyingenler, kimlerdir büyüşçiler formasında yürürler. Büyük kungeli. Naq mana şuşu kiyimlerde, şuşu mezgillerde salat. Mana bu salat deb o'ylab qo'yasan, durustdan-da, chunki naq mana ijod dunyosi, naq mana salatlilar dunyosi beradi. E'tibor biz sahnaga yo'naltamiz. Rohatlanib qaramiz. Demek Salat izgi şişme alanı sahnede. Aydagız tağın alkışlayıq. Aydagız yangadan, aydagız tağın bir alkışlayıq. Tağın bir alkışlayıq, ham başlayız. Belektim bu şeyinde Salat özüne Tartar şahısları bilen Amin işitem izgiler tavışın Aşık terezeden jayında kışın Birdem şakta köngüllerim arta Tire yakını yakı tüske buya Deşer izgi dip rampa pam pam Kıskaşa içe dip pam pa pam pam Ekoy razirtkı dip sırasan Uyalma buluşan pa pam pa pam pam İzgi şişme kış uyakta olanlarda Her salatlı kışı bizden lezzet alla Bizning vibe Tatar style İzgi şişme u lifestyle İzgi şişme yaşın küste all the time Gayretimni aş oldum işte Boksman her bir yönelişte Medeniyeti megarikan protokol aşağı Gülüge sport medya kaminfo Akoysana koy Salat tutarında Girme bir ciddiye İşliybiz biz birge Şakasından jirde Bugün ciyem yaşayışa İşlerimiz barra Işanmasan karra Bizge varsın da kari Yardım sorasın yarı Bu alan popülerin bizde bile everybody Yaşım tüstem istirabız Varısında buldurabız Bu sizlerde unutmagız Ardımızdan kopakmagız Şişme Şurların Yatan bilen Faytan bilen Şirinen Yeneden Faytan yeneden İzgi şişme kış yata olanlarda Her salatlı kışı Bizden lezzet alla Bizning vibe Tatar style İzgi şişme u lifestyle İzgi şişme yaşın küste all the time Her salatlı kışı Bizden lezzet alla Bizning vibe Tatar style İzgi şişme u lifestyle İzgi şişme yaşın küste all the time İzgi şişme İzgi şişme Hey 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 İzgi şişme Sırgı şişme Şnurgi şişme İzgi şişme İzgi şişme İzgi İzgi şişme İzgi İzgi şişme İzgi İzgi şişme
Aferin, aferin. Aferin, edəgiz alkışlar izgi şişme alanına. Zor rəhmət izgi şişme alanı. Biz ko'chamiz alanlar prezentatsiyasini. Ham birinchi bo'lib шығышны Salat Tulpar alani yasayashaq. Lekin ular әзерләгән vaqtda, bilasizmi, biz bu yilni shunday qiziq formatda videolar әзерләдек. Har bir alan turida. Ham aydagiz ularni qarab ketik. İxtibar ekranlarga. Demek, karşı alığız. Salat Tulpar alanı. Qadrli do'stlar, hozir Tulparning prezentatsiyasi bo'lajak. Tulpar alani 2019-yilda negizlandi. Mana bizning emblema. Bizda 65 bola. Bunda biraz xato ketgan, e'tibor etmagiz. Sizga saydaman. Kelasi slayd. Bizning bosh yetaklar, direktor Adel apa ham boshqalar. Julius abi, nechisiň sen? Prezentatsiyani ko'rsatam. Yo'q endi. Anday prezentatsiya tugul, shigandan. Butan papkada. Mana bunda kir. Mana bunda bos. Ayda, ketdik. Muhterem yaş tыңлаучыларым, hozir men sizga bir qiziqli rivoyat söylab ketam. Siz hazırmı? Yory, işitem. Olaysa tыңлагыз. Burun zamanda büyük Қытай divarı mucize tugul, dürüstten de divar bulganda yaşagan di Seltun devletinin hakimi, hem onun bulgan di 4 ulu. Balaların ul etisinden örnek alıp terbiyelegen, ülken buğununu hürmet iterge, batır, namuslu bulurga üretken, günlerden bir günü ul bu dünyada hiç nersenin de мәңгілік tugul ikenine inana. Bir zaman ulların tekşirip kararga uylay. Olar idare ütünü üz kullarına alırlar mı, elle yok mu? Hem 5 günge devletini ullarına kaldıra. Ulusu Ates isimli. Özünün ideal dünyasını bulay suretli. Kişinin kişi onun muskulları. Biz evolüsiyanın en yukarı baskışı. Biz yolbarız sıman güçlü, hem arıslan sıman jitiz. Urtançı ola Bahor, okumışlı kişi bulgan. Onun hıyalında bütün kişi okurga, hem gün sayın birer oşuş yasarga tiyiş bulgan. Özü ise химияны big yaratkan. Hem gün sayın kişilerden muңаршы bir koşanda көрмәгән мәддәләрне табуын сораgan. Кеше улы Нафас. İjat kişisi bulgan. Кичкенә чагында ук музыка һәм рәсем белән шөгыльләнгән. Өсә төшкәч скульптуралар өйрәнә башлаган. Ул кеше иҗат ашагана бу дөньяга нәрсәдер бирә ала дип уйлаган. Bütün dünya күргән рәсемнәр, симфония яки поэма киләсе буыннарга үрнәк булып калыр дип ышанган. Төпчек улы Филис. Кичкенә вакытта аны абыйлар гел үзләре белән алганнар. Һәм шуңа күрә ул күп кенә һөнәрләрне үз иткән. Ләкин дөрес юлны ул гүзәл кыз Сүтсәйнне очраткач кына таба. Шул көннән башлап аның тормышы ямьләнә.
Birinchi uchrashuvlaridan so'ng onaning turmushida bir gina dam olsun mezgiline o'rin qolmay. Suitseng ona har vaqt yordam etgan, Filiz ona turmushining barliq og'irliklaridan saqlagan. Shunga ko'ra idora etу uchun sen o'z terangda kichkina davlat bo'ldirga tegishsin deb sanagan. 4 kun sezilmagana uzib ketgan. Mana endi big dulqinlantirg'ich 5-kun. Onun uları güçlerin birleştirip bütün devlet bilen idare etirge teyiş bulganlar. Lekin onlar uylawınça kilip çıkmagan. Devlet halkı toralgan hem bu hal ağırlıklarga kidirgen. Zaytun hakiminin her ulu halini öz kuluna alırga kirişken. Lekin bu umtuluşlar uңuş bilen tamamlanmay. Onlar elige hazır bulmaganlar. Tarihni silin baştan bir kunda onu tыңlamay qalmaz. İtibarını yöneltip uy kişimizni sınatık biraz. Mening mahhabbatim birov. Senin yaratığını kurem Hayvanatlarım birga uçuyor bizning ma'namiz tirat. Tulpar senin xatiringda, tulpar senin yuragingda. Hozir sen munda qora oldina. Ayda do'stim, qizdirg'a. Hey, tulparning qishin siysin. Hey, olib barar u seni. O'zingni sinab ko'rarsin, mangilik do'stlar toparsın avliqlarni. Sen jinglarsan. Alo oğlum, nechuk hallaring? Yol etib bo'ladimi? Salam ani, rahmat, borda yaxshi. Улларым дәүләт белән идарә итәргә әзер түгел. Аларның һәрберсе хаким булырга лаек. Аларның һәрберсенең дә якты фикере бар, әмма гармониягә ирешү өчен аларның барлык күзәүләрен дөрес берләштерү мөһим. Һәм шул вакытта гына тибрәлешебезне хис итәргә һәм тоярга мөмкин булачак. Истә калдырыгыз, без бердәм булганда гына без көчле. Ateş aşa, yolqinni sen ko'rsatirsin, yondirarsan, do'stina bulishirsin, bahor senga berir tinchlik. Filizdan olqish hamda g'utuni, nafasdan boshqa turib bo'lmay, artillar sening kim ekaniga boramay. Olar senga turmushingda bulishir, senga yo'l ko'rsatir, sening bilan borir. Tınla, hamurtla korama, eng muhimi unutma, qizdirga. Hey, tulparning qishin siysin. Hey, olga olib barar u seni. O'zingni sinab ko'rarsin, mangilik do'stlar toparsın avliqlarni. Sen jinglarsan. Hop, şap buldu bu. Mine şulay kerak edi, angladingmi? Anladım. Bo'ldi, sindir sanoqni. Bizda shin ko'ngil bilan tayyorlik, ko'zlar bilan ko'rarlik lazzat. Bizda teran ma'no beruvchi, seni meni birlashtiruvchi muhabbat. Bizda sen to'yarsan va sezarsan, joyga qanotlarcha yaksan rahat. Biz tulparda ham senda bizdan qolma.
Афәрин Тулпар аланын айтагыз алкышлык бергәләшеп. Бик шәп Тулпар аланы, зур рәхмәт сезгә. Хәзер безнең әзерләнә Сәләт яр аланы. Бик кызык булды Сәләт Тулпар, сезнең ничек мин дөрес аңладыммы, сезнең бу шарыгыз төрле кечкенә генә теге кечкенә шарикларга таралышты. Бик кызык момент булды. Бик матур. Әйдәгез тагын бер алкышлык Сәләт Тулпар аланына. Күрәм Сәләт яр аланы безнең әзер. Димәк белгәнегезчә, без хәзер алар турында ясалган видеоны карап үтик. Әйдәгез, игътибар экраннарга. Сәләт яр аланы. Күрәбез монда алар әзерләнәләр мәйданчыктан. Зинһар аланнар, әгәр сезнең точкадан башлана икән чыгышыгыз, иртәрәк әзерләнегез. Димәк, әйдәгез каршы алыгыз Сәләт яр аланы. Менә мин корапта. Юлым башланырга тиеш кебек, ләкин хыялым һаман да ирешеп булмаслык булып кала. Мин аны тормышка ашыгырга телим. Дөньяда үз урынымны табарга, тормыш шатлыгын тоярга, тынычлык табарга телим. Ләкин монда барысы да алай ук җиңел түгел. Зур дулкыннар минем каршыда. Явыз дулкыннар барлык эчке халәтемне борчый. Бу дулкыннарны ничек җиңеп чыгарга? Дулкыннар корапны диңгезгә бәрәләр һәм иксез-чиксез суларда югалалар. Корапның һәр кисәге минем өчен эз калдыра. Шуңа күрә алар дулкыннарда юл тотучы диңгезчеләргә әйләнәләр. Бәлки алар миңа ярдәм итә алырлар. Минем сорауларга җавап бирерләр, ориентир булырлар һәм бергәләп юлны белә алырлар. Ләкин бәхет юлын ничек табарга? Нәрсә бу? Юктылык? Бу җылы яктылыкта йолдызымны күрдем. Тыныч тавыш белән ул мине шакыра. Исемемне әйтә, аның артыннан барасым килә башлый. Йолдыз миңа кулын сузды, бәлки чыгу юлы да бардыр. Ул мине алып бара, ярдәм итә ала. Тик борчулы диңгез яңадан мине юлдан бутый. Дулкыннар мине каплый, мин аны югалттым. Минем өметем юкка чыкты. Ни өчен шундый кыен, мин бөтенләй үз-үземне аңлам. Явыз шторм эчендә ялгызыма ничек исән калырга? Бар дөнья үзгәрде сыман. Мин кайда булуымны һәм минем белән нәрсә булганын аңламыйм. Вакыт туктадымы яки бөтенләй юкка чыктымы? Менә кайдадыр еракта кораб һәм кеше шәүләсе күренә башлады. Бу иксез-чиксез океанда ул минем бердән-бер котылуым булып тоела. Аның якынлашуы белән
мин яклау, җылы, яктылык хисләрен тоя башлыйм. Бу корабның штурвалы артында кем торганын күрә алмыйм. Тик шул мине бер дә борчылмый. Башымда бушлык хисе. Янымда җылылык тоела башлады. Азрак карап, карт кешенең кулын күрдем. Ничек килеп чыктым мин монда? Нәрсә булды? Мин үземне югалттым. Кимсез, зинһар, әйтегез, кайда мин? Ашыкма, мин синең сорауларыңа һич шиксез җавап бирермен. Синең барлык борчуларыңны һәм уйларыңны бик яхшы аңлыйм. Мин күп еллар яшим һәм күп авырлыкларны кичердем. Эштә нинди тулкыннар кайнавы турында миңа сөйлә. Мин якты йолдызны очраттым. Ул мине үзе тапты һәм мин аңа ышандым. Йолдыз мине үз артыннан ияртеп бара иде. Күз ачып йомган арада бөтен нәрсә юкка чыкты. Йолдыз югалды. Мин аның яклавыннан башка калдым. Тирә-ягыбызда шторм һәм гаять зур дулкыннар, ләкин сезнең карапта тынычлык һәм тынлык. Ничек сез диңгезне һәм дулкыннарны үзегезгә буйсындыра алдыгыз? Кадерле уныгым, диңгезне үзеңә буйсындырырга мөмкин түгел. Ләкин дулкыннар сине каплап, тынычлыгыңны бозарга ирек бирмәскә мөмкин. Эшкә тынычлык һәм көч булырга тиеш. Син кемдер артыннан булса да барырга тиеш түгел. Барысы да синең кулларда. Һәм син бөтен киртәләрне, кыенлыкларны үз көчең белән җиңәргә тиешсең. Дөньяның тибрәлешен хис ит һәм бер әйберне истә калдыр. Зур көч белән зур җаваплылык килә. Хыялымнан уянгач, якты кабыныш мине яңадан чын барлыкка китергәнен аңлыйм. Эчемдә ул һәм кылыгымның көчен тоеп, мин штурвал кырында ныгып басып торам. Кинәт каршымда йолдыз пәйда була. Син кабат килдеңме? Синең ярдәмең миңа кирәк түгел. Син иштән. Бу серле символ белән без минем корабта сәяхәткә барабыз. Өмет символына таба маякка. Янәшәмдә юл күрсәтүче маягым һәм яраткан улым булганда, язмышымның миңа карата вәгъдә ителүен сиздем. Әти, син үз белемнәреңне каян алдың? Тәҗрибә каян җыелды? Мин нәрсәдән башларга да белмим. Синең кебек яхшы кеше булырмын дип ышанмыйм. Минем иреннәрем шиксезлек аша үтеп кергән ышанычлы, акрын тавыш белән. Улым, уңышсызлыклардан һәм хаталардан курыкма. Алар максатка ирешү процессының аерылгысыз өлеше булып тора. Дөньяның тибрәлешен хис ит һәм бер әйберне истә калдыр. Зур көч белән зур җаваплылык килә. Кара урам буйлап, зур агачлар буйлап, белмим нинди җырлар тагын тыңлап, алга карап, кем икән мин? Көн үтеп бара, миңа һаман табыш кала. Кайдан кайча ничек язмышымны башларга миңа? Кем икән мин? Җавап бир син. Бәлки якын мин, бәлки ерак.
Şu sırauğa tabi almayım cevap. Belki dingiz, ama belki yılğasıman. Can dolkınlığın hazır size bitmeyin falan. Korabım yeze, yana jır tabıp Qaysı mineki dostum et anlatıp Salırmın yurtni gaile kururman Jarı küz bilen yakına yayarım Büyük dağlardan koydala jitmi Başımdadır bütul yaşarga birmi Sabır sebeplerin hakikat tabam Dağla tevkitem yarama ışanam Haman kemikemin Kemikemin Cevap versin Kemikemin Yıldan yadırıp bedetlerimle saklayayım. Galemge karapmayım garip sarayım. Kemiken min Sonsuz kişiler kazanmış su yaşayı. Bende bulup şuna vicdanım doğru ekilmi. Kemiken min Dertem ultraşır peki kanalı bulmaz. Davul başına sakı her su bu minne kurkatırmaz. Kırmışın süret bağlamaz başkalar. Yarımlı taptım hazır tezim başkalar. Belki dübendemi, belki yukarıda. Belki yüzümden tabarma milyarda. Cevap gayet iyi, yüksek yılan güzel işin. Tınlaşın yürekli, dürüst yanlı sayılar işin. Büyük dağlardan koydala jitmi Başımdadır bütul yaşarga birmi Sağış sebeplerin hakikat tabam Dağla tevkitem yarama ışanam Haman kemikemin Min eriştim Kamil uygar bildim Şun tugil, ama tigi yağı. Kibindim, dikoğu var konum. Kemikensin. Kemikensin. Min eriştim Kamil uygar bildim Kemikensin. Yarın mı tapsin? Abad koyduk biz bilerge büyübüz Əzərdik əzərmi forumsuz Birge kızdırırga karşılağız yar birine Yar mızdırı, yar mızdırı, yar mızdırı, yar mızdırı, yar mızdırı, yar mızdırı. Karşılağız yar birine Yar mızdırı, yar mızdırı, yar mızdırı, yar mızdırı, yar mızdırı, yar mızdırı. Karşılağız yar birine Aferin. Sənət yaran eydəkiz alqışlıq olarqa. Sənət yaran eydəkiz tağın bir zor qatı alqışlar olarqa. Siz aferin. Ege mene bunda yugurasınmı? Dik şəb dostlar buldu bu. Sizge uşadı mı? Elbette bilesizmi? Bir kızık moment idi mene. Jingle'da, eydamanlarda basqaş. Bir kızık mene mındı hareketler mi yasağaniyalar. Şunluktan da koradım da yılmaydım. Yarı demek sakışlar sizin keyifleriniz ne çıksın? Oy bir kişi. Armadığız mı yani? Yaxşı, olaysa bizden alğa tabaq hazır barashaq biz ham kelasi olan salat
Oznakay alanı. Biz Salat Oznakay'ını karşı alabız. Hem şulay uq iktibar ekranlarga alar turunda video. Aferin. Demek karşı alığız. Salat Oznakay alanı. Qadrli do'stlar, tomosha boshlanuga 10 mizgil. O'rinlaringizga o'tiruvimiz sirag'a. Olmağaçlar şeşek otaydı, bakşa dolu şımart isine. Sandıqaçlar sayrıydı elek, kızıl şiye pişken şakta isimde. Qo'ya ketding, onda diren. Suv tubida nedir yo'ltiray? Yashinda suv kiridiga yordam edilar bir. Болашак ул мөмкинлекләр. Йоп-йомшак лунтик уенчыгы. Җиләк тәмле тыш пастасы. Кояш. Болашак ул ирек. Әйбеннән эш пешмаклары. Әнием үргән шашлык. Болашак ул әти-әни белән шашлык аша. Тәмле бутка. Шашлык уйнау. Хыял. Мә. Шатлык. Болгар бакчасы. Дәресләрдә бачыны бачки. Болашак ул әни мәхәббәте. Кая йөзәсең? Анда тирәниш. Анда нидер ялтырый. Ул мине шакыра.
kişi. Mi. Яңа тарих язучы. Ми. Яңа иҗат авторы. Яңа караш. Ми. Яңа. Ми. Курыкма, син табага чәчәген табарсың. Үз-үзеңне гаепләмә. Гаеп чыган җилкәләр кунатланмый. Бәхетле бул. Барлык хыялларың чынга ашсын. Әйдә бергә, дуслар белән күңеллерәк. Син изелеп сагыначак, бер кайчан да кабатланмаячак. Иң изге чак. Алтын бала чагым. Алга атла, яктыр караңгыны. Көчүн күрсәт, бала чагың көчүн. Дулкынланма, тибрәт дөньяны. Җәй, аяз күк, кызлар егетләр күзләремдә ут, син аңа карама, тибрәлешне тот кушылып кабатла. Сәлам, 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 сәл кешеләрдән. Бирмә каләм, бир зур киләм. Атлап киләм, киләм һәм җиңәм. Дәртем белән, җаным белән, монда ярдәм. Сикерәтән, сикерәтән, йөгерәтән, мин гел монда. Беренчеләрдән булдырамын, моны мин беләм. Әйдә беләм, булдыралам. Җәйдән барлык җылыны җыям, миннән синнән килеп чыгачак. Кояшлы җәй, ял балачак. Әйдә беләм, булдыралам. Җәйдән барлык җылыны җыям, миннән синнән килеп чыгачак. Кояшлы җәй, ял балачак. Җәй, аяз күк, кызлар егетләр күзләремдә ут, син аңа карама, тибрәлешне тот кушылып кабатла. Ниһаять җәй, җәйле елмаю, җәйле елмаю, мин монда, мин кою. Дәрт көчемне кайда кую? Сорау түгел, талпына күңел, җилкенә күңел, сикерә күңел. Күңелле бүген күрәсең үзең. Мин әзер кошарга бар дөньяны, мин әзер очарга тоямын моны. Әйдә бергә гизәргә дәрьяны. Сәләт азнакай, җәй канатларыңны. Канатлар бар, канатлар киң. Мин үземне тоямын иркенә. Әйдә беләм, булдыралам. Җәйдән барлык җылыны җыям, миннән синнән килеп чыгачак. Кояшлы җәй, ял балачак. Алтын каурый балачак, мәңге издә калачак. Без саклаган сәтирәләр, йолдызларда яначак. Күкне яулап алырга, маякта яктыртырга. Күңелләрне тибрәтерлек, ялкын булып янырга. Ялкын булып янырга. Афәрин.
Әфәрин, әйдәгез алкышлыйк безнең Сәләт Азнакай аланына. Бик шәп чыгыш, дуслар. Siz әфәрин. Әйдәгез аларга тагын бер алкышлыйк, каты алкышлар. Зур рәхмәт Сәләт Азнакайга үзегезнең әйберләрегезне алып куйганыгыз өчен. Һәм әйдәгез киләсе аланны каршы алыйк, бу Сәләт Саба аланы. Һәм инде алар әзерләгән вакытта киләсе сорау. Сезгә вообще ничек сезнең кәефләрегез? Юк, бу булмады, туктагыз. Менә хәзер әйдәгез музыканы сүндерик. Әйдәгез тагын бер. Кәефләрегез ничек? Әфәрин, менә бу Сәләт, мин сизәм. Ярый, Сәләт Саба күргәнемчә. Әзер. Сез әзерме? Димәк, ихтибар экраннарга. Әфәрин, димәк, сәхнәдә Сәләт... Туктагыз, монда Ретина апа. Әйдәгез алкышлыйк Сәләт Саба аланына тагын бер. Каты алкышлар белән Сәләт Саба аланын каршы алыгыз. Кеше тормышы ул төрле бәйләнешле вакыйгалар сериясе. Тормыш сине кайчан һәм кайда ыргытканын бер кайчан да белмисең. Ләкин һәр кешенең язмышы алдан ук язылып куелган. Безнең тормышта иң мөһим рольне безгә юлдаш булган кешеләр уйный. Ерак 2003 елда башланган тарих өчен этәргеч элемент нәкъ кеше булган. 2018 ел. Саба җирлеге. Фәнзил, Чулпан, Ринас. Беренче адым. Дөньяга төрле караш. Ләкин бер алан. Фәнзил өмет бирүче оялчан яшь спортчы. Чулпан киләчәктә үзен Әйдаман апа итеп күрүче кызыкай. Ринас хыялларында булачак дизайнер. Язмыш аларны Сабада очраштырган. Әмма бу әле хикәянең беренче юлы гына. Ел. Саба җирлеге. Фәнзил белән Чулпан янәдән бер аланда. Көтелмәгәндә җирдән элемтә туа. Юкка гына әйтмиләр бит. Иң яхшы бәйләнеш һәрберсенең эчке гармониясе булган, ләкин шул ук вакытта бер максатка эшләгән кешеләрдән генә барлыкка килә ала. Бир әле кулыңны, булырсың син миңа юлдаш еллар аша. Кулдаш? Кулдам. Күрешкәнчә алайсың. Ел. Фәнзил, Данил, Ретина апа. Яңа йөзләр, яңа тарихның башы. Аны ничек башланганын беркем дә белми. Яктылык төшкәч, тавышлар басыла. Йөрәкләрне һәм кулларны берләштерә торган хис барлыкка килер. Яки кинәт уяныр. Бер ишек ябылганда икенчесе ачылыр.
Ничек бу аланга эләккәнемне аңламасам да, язмышка мин 1000 рәхмәтлемен. Ул миңа сезне бүләк итте, һәм бу чын мөгъҗиза. Бәлки күрешербез, бәлки юк, әмма сезнең белән тапкан элемтәм мәңгелек. Ел. Фәнзил, Данил, Алсу апа, Әндүз абый, Риназ абый, Ритина апа. Юллар янәдән кисеште. Сәлкеш, Әйдаман, Башҗитәк, яңа адым, бер алан, ләкин без күбәү. Бүгеннән без киләчәккә юл салабыз. Көннән көн яңа көч, яңа йөзләр, яңа тәҗрибә, булар барысы да безне олы максатыбызга илтә. Soba. 2022 ел. Бу юлы Фәнзил читтән генә карап торды. Ритина апа, Алсу апа, Әндүз абый, Әдилә апа, Рәсүл абый, Алия апа, Риназ абый. Төрле рольләр, төрле караш, бер алан һәм бер максат. Үсә бәйләнеш, туа мәхәббәт. 20нче тапкыр яңа биттән дәвам итә бу тарих. Кайтмас булып китә махры. Матур нокта куеп. Кемгә калдырасың соң бу тарихны? Төгәл беләм. Бары тик сезгә. Юк, монда әле нокта түгел, монда әле бар элемтә. 20 ел язылган тарихның биек ноктасына меник әле бергә. Ел. Фәнзил абый, Риназ абый, Әндүз абый, Данил абый, Рәсүл абый, Алсу апа, Әдилә апа, Ритина апа, Алия апа, Исламия апа, Чулпан апа, Алия апа, Диләрә апа. Еллар аша тибрәлешебезне тоеп килдек, киттек, кайттык һәм калдык. Үзеңнең ничек үзгәргәнеңне аңлау өчен бер нәрсә дә үзгәрмәгән урынга кайтудан яхшырак нәрсә юк. Әйтерсең лә 5 ел элек бер-берсе белән элемтә кыра алмаган кешеләр күпмелер дәвер аша үзләре дә сизмичә кабатланмас тарих яздылар. 2 дистә ел яшәгән йортыбыз тылсымлы тибрәлешне барлыкка китерде. Туй сабаны, тибрәлешне, безне. Biz килеп, ышашыр ки. Bizi de, minnen. Şirki күп, uzgan gımır, tatarlık tügelmiken. Eğlenecir, zır zır kile, arşık golem yolunda. Uylanasıydı şundan, tuktap şirki kudan. Tangla, işit, biz onda. Tangla, işit, biz onda. Selet sabah. Tangla, işit, biz onda. Selet sabah. Tangla, işit, biz onda. 20 yıl kızdıra biz birde. Siz kimlersin biz surgoyle. Tratlardan orta kalmayız birde. Yana mizgiller olurga eşikler aşık küte. Eydaman abiler intikke. Kızdırıp biler epipe. Eydaman apalar güzeller. Olar sizge yakşı keyif geltililer. Gökte yıldızlar yanar, kara gökte yaktırda. Sinde umutla kara hem umdur hem
Тыңла, ишет, біз мұнда. Сәлет собак. Тыңла, ишет, біз мұнда. Сәлет собак. Тыңла, ишет, біз мұнда. Яшыл әлем астында. Тик, күпні біз бірге өттік. Бит, кәйіфләрі біз шәдік. Сәлет собада үстік. Тиз, қошыл біздің алаңға. Син, қошыл біздің ағымға. Сіз, тітрейрек, соба үрнек. Утыр кетек, қозғалдық біз беймек. Күкте йылдызлар яна, қара күкне яқтырта. Синде ұлытқа қара һәм ұмтыл аңа. Йөрәгеңдәге янсын, бір қайшан сүнмәс ялқын. Яндырсын мән ұтларын, миңа юлдаш. Тыңла, ишет, біз мұнда. Сәлет собак. Тыңла, ишет, біз мұнда. Сәлет собак. Тыңла, ишет, біз мұнда. Сен кешем қара, дусларың бар демәк әлемдән. Алдыңа қара, әйдә маңыр булыр гел бергән. Без зур гаилә, яндыра биләрне үзгәртә дөньяны. Сине тик үтәрмә, бул миңа юлдаш. Тыңла, ишет, біз мұнда. Сәлет собак. Тыңла, ишет, біз мұнда. Сәлет собак. Тыңла, ишет, біз мұнда. Сәлет соба, сәлет соба, сәлет соба, сәлет соба. Кемин күшлі, кемин қию соба, юғарыға һәм гүл алған соба. Сәлет соба, сәлет соба, сәлет соба, сәлет соба. Кемин күшлі, кемин қию соба, юғарыға һәм гүл алған соба. 1, 2, 3. Əfərin. Əfərin Sələt Sobalanı. Зур рәхмәт сезгә, Сәләт Sobalanı. Biz Sələt Ruhiyyət alanını səhnəgə şaqırabız əzirlənirgə. Həməydəki ustağım bir Sələt Sobalanı üçün qatı alqışlayıq. Əfərin, zor rəhmət sizgə Sələt Sobalanı. Bu biləsizmi, akrobatический номер şəkilli buldu hazır. Күптән безнең номерларда, презентацияларда, биюләрдә берәр интеге поддержкамы, берәр оша торган кешеләр юк иде. Хәзер бар. Дуслар, сезгә ошадымы? Әлбәттә, бик шәп булды бу. Ярый, менә күрәм, Сәләт Соба. Хәзер күрсәтәм. Менә шулай, әйе, бик шәп. Зур рәхмәт тагын бер Сәләт Собаланы, Сәләт Ruhiyyət alanı әзерләнән. Siz onlarını qarşı alırğa hazırmı? Bik şef. Bunda eli bağlar yigirip yürüyler. Eydəkiz onlarga da qatı alqışlayıq. Borçulmağız dostlar. Bugün barısı da kilip шығар. Siz əfərin. Kurem Sələt Ruhiyyət alanı əzir. Biz əzir. Eydəkiz Sələt Ruhiyyət alanı turunda şulay yox. Videona qara ötəmiz. İxtibar ekranlarga.
Соңғы арада эшләрем шундый күп. Бераз ял итеп алырга кирәк. О, медитация белән шөгыльләнеп алыйм әле. Мин үтүкне сүндерергә оныттым ахрысы. Яисә сүндердемме? Тукта, мин киемне үтүкләп битердем дә, аннары оныттым. Яки сүндердемме? Мин бүген будильникны да ишетми соңга калганмын. Гел беренче будильник тавышы белән тора идем, ә бүген ничек кенә шулай йоклап кала алдым соң әле мин? Теге конкурста уйларымнан бер генә дә китә алмый. Конкурста катнашу мөмкинлеген шундый көткән идем. Ләкин икенче урын гына яулый алдым. Ник икенче генә? Ник мин анда беренче була алмадым? Бүген нәрсә киергә инде тагын? Кара чалбарнымы? Бәлки ак күлмәкме? Кайчан дөрес туклана башлыйм инде мин, Башлаган китапны һаман укып бетерә җыштырырга өлгермәдем. Кибеттә минем яраткан шалтырата инде. Кемгә нәрсә кирәк тагын? Рефератны тапшырмады. Нәрсә көләләр алар? Миннәнме әллә? Ярар. Дедлайннар, телефоннар басып карарга. Каясың әле ул? Бәлки мин генә аларга ошамас? Заказны алсам. Тукта! Әйдә әле уйларыңны тәртипкә китерик. Үтүк турындагы борчуларыңа кайтыйк. Син аны сүндерергә оныттым дисең. Әйеме? Һәм берәр куркыныч әйбер булыр дип куркасың. Ләкин син бит беләсең, аның белән 5 минут кулланмасаң, ул үзе автоматик рәвештә сүнә. Дөресме? Хәзер бүген иртән соңга калуыңны искә төшерик. Әйе, син будильникны ишетмәдең, бераз соңга калып тордың. Тиз-тиз генә җыенырга, иртәнге ашны ашап һәм өйдән чыгып китәргә туры килде. Әйдә әле моңа икенче яктан карап алыйк. Беренчедән, син йокыңны туйдырдың, ә бу үзеннән үзе бик шәп, шулай бит. Икенчедән, әгәр вакытың белән чыккан булсаң, яңгырга эләккән булыр идең. Ә булай, яңгыр нәкъ син чыккач туктады да куйды. Бу бит бик искиткеч. Әйе бит. Тагын нинди борчулар бар иде әле? Конкурс. Чынлап та, бу юлы җиңмәдең. Әмма син бит иң яхшы эшлеккә кердең. Син күп тәҗрибә алдың, үзең белән горурланырга тиешсең. Хәзер инде икенче юлы җиңәр өчен ни эшләргә икәнен беләсең. Синең кыйммәтең әлегәгә исә башка җиңүләр, җиңелүләр белән генә билгеләнми. Синең иң зур кыйммәтең ул син. Безнең баш миебез гаҗәеп нәрсә. Ул үзендә күпме мәгълүмат, саннар, исемнәр саклый ала. Ләкин тормышыбыз артка чигенгән һәм мөһим әйберләрне оныткан чаклар була. Кай вакыт без бик нык тырышабыз һәм җиңелеп калабыз. Ә кай вакыт һич тә якын кешеләр турында онытып алабыз. Тик нәрсә мөһим? Без бары тик яхшылыкны күздә тотып, үзебездә көч табарга тырышабыз. Без беләбез, без барлык кыенлыклар аша үтәчәкбез. Бары тик үзеңнең эчке мин белән гармонияга ирешү генә кирәк. Эшебездәге яшерен теләкләребезгә колак салыйк. Андагы яктылыкны һәм караңгылыкны, көчсез һәм көчле якларны кабул итә белик. Я сәлам. Безгә сөйләшер вакытта килеп җиткәндер. Әйе, сөйләшик. Миңа синең турында онытырга кирәк түгел иде. Гафу ит мине. Мин, ул син. Проблемалар дип гел чабып, иң мөһим кешеңне үзеңне онытуың бик тә моңсу. Әйе, мин башта бүтән уй борчуларны шишергә ашыктым, ә иң мөһиме, эчке мин турында бөтенләй оныттым. Беләсеңме? Хәзер безгә тибрәлешебезне сизеп карарга һәм үз-үзеңә кире кайтара ала торган әйбер уйлап табырга кирәк. Миңа нәрсә ярдәм итә алачагын без икебез дә беләбез. Алайса, башла.
Төнге шәһәр буйлап мин чабам, белмим кайсы якка, ләкин беләм кайда бәхет табам. Әллә кайларда мин адашып калмам. Әгәр дөрес җирдә булсам, вакыт бүтәнчә уза. Үзүземне ишетсәм, мин дөрес юлга барсам. Ишет мине, ишет хисләремне. Дөнья минеке, мин сизәм җаным белән димәк минем. Alğa бар сиңа бар ихтибар, Rockstarмы сені яки popstar. Алдыңда қызыл келемең тар, қар әлі нешік сиңа қарыйлар. Сизәсіңмі нешік күзләріңдә яна ут. Бию идәне тибрәлештән ярыла. Егерме беренче ғасыр ул безнең турында. Күпме еллар үтсә дә йөрәкләребез яна. Син рухи. Аша теләк, минем җаныма язмышыма ул зур бүләк. Чиксез галәм гаять зурлыгына сакланам мин. Уяна йөрәк, аша теләк, минем җаныма язмышыма ул зур бүләк. Чиксез галәм гаять зурлыгына сакланам мин. Мен бу дөньяга. Син булдырдың. Мин көзін, қышын, язын оқыдым, мен оннан туйдым. ОГЭ-ге бирдім, дипломны шкафка алып қойдым. Хәзір минем теләгем ял итәргә һәм хәтта моның өчен беләмен нишләргә күрсәтәм. Әгәр дә рухым төшсә, күңлен ачылмаса, bir нәрсәгә дә теләгем хәлләрем калмаса, үз-үзеңне күрәм нишә эшләрең бармаса, башкача бу кушымдан мен бетерә алмаса, әгәр арасам да bir сәт бу бию туктамыйдыр кайчанда, bir сәт
Ярин, Сәләт рухият аланы. Зур рәхмәт сезгә, Сәләт рухият аланы, әйдәгез рухият аланы, алкышлар. Рухият аланының йөрәкләре барлык сәл кешеләргә, барлык аланнарга таралый. Әйе, бик шәп булды бу постановка. Һәм инде әйдәгез, киләсе аланы каршы алабыз. Сәләт Батыр аланы. Күрәм, сез әзерләнәсез. Сәл кешеләр, менә әйдәгез рухият аланын постановка сезгә ошадымы? Ярый. Әбию ошадымы? Әҗер ошадымы? Әлбәттә, бик кызык формат җырның теге. Bir jır gına түгел, күпмедер ниндидер стильләрне җыйганнар. Ярый, әйдәгез тагын бер каты алкышларны Сәләт рухият аланына белдерәбез. Бик шәп, әйе. Һәм инде Сәләт Батыр аланы әзер дип әйттеләр. Шуңа әйдәгез игътибар экраннарга. Сәләт Батыр аланы, каршы алыгыз. Барыгызга да сәлам. Мин Камил. Һәм мин Батыр сәлкеше. Сезнең Батыр тибрәлешен тоясыгыз киләме? Хәзер мин сезгә сөйләп китәм. Мин әбигә авылга кайттым. Анда авыл бәйрәмнәрендә туйда булдым. Дуслар, туганнар белән биедем, тәкия үрдем. Кулъяулык та чиктем. Атлар җигеп, бирнә җыеп, сабан туйга әзерләндем. Анда шаугыр килеп, шүлмәк ватып, бүләкләр җиңеп, күңел ачтым. Рәхәтләнеп, минем бала чагым узды. Җәй бетте. Дуслар шәһәрләренә таралды, авыл бәйрәмнәрендә көннән-көн әсәя бара халык. Әби бабай белән сау булашырга җитте вакыт. Кез килгәнен агачтагы яфраклар хәбәр итте. Авыл белән хушлашырга вакыт җитте. Әйе, бу бик моңсу, ләкин мин янәдән кайтам. Сары футболкалы балалар җырлыйлар, бииләр. Кемнәр соң бу? Шумдым мин димәк Сәләт дөньясына. Чыннан да, Сәләт дәүләт. Гимн һәм марш ятлап, низамәтләр кабатлап, үтә минем сәлкеш чагым. Без биебез дә, җырлыйбыз да, төрле сөрәннәр дә кабатлыйбыз. Нәкъ авыл бәйрәме сыман. Сәлкеш, әйдаман, остаз, баш җитәк. Бөтенебез бергә. Без бер зур Сәләт. Алда көтә безне бик зур сәяхәт. Шатырларыбызны төяп киттек без Татарстан буйлап. Казанда да, Биләрдә дә булдык. Иң мөһиме, без бу сәяхәттә үз-үзебезне югалтмадык. Чөнки өй ул урын түгелле. Өй ул кешеләр. Өй ул Сәләт Батыр. Без Батикта да, Биләрдә дә шатыр белән. Безгә рәхәт. Әйе? Алло, балалар, кайтыгыз инде. Сезнең өчен барысы да әзер. Әйе, апа, ярар. 2023-тә кайтабыз. Кетегез. Әйдә, көтеп калабыз. Безне онытмаганнар. Безгә кул суздылар.
Рәхмәт сезгә. Безне көтәләр. Безне сагынып көтә туган җиребез. Кайттык. Бу диварлар, җир, табигать, бу һава барысы да шундый ук. 5 ел элек сыман. Ләкин без үзгәрдек. Безнең тәҗрибәбез үсте. Без хәзер көчлерәк. Без бу халәтне алга таба үстерә генә барабыз. Чөнки без өйгә кайттык. Безнең белән булган сәяхәт мәңгегә батыр тарихына кереп калачак. Без үзебезнең тарихыбыз белән горурланабыз. Без бу тәҗрибәгә бик рәхмәтле. Hey serkeşler, hey sellet Batır alanı Яңа тарих, яңа шақ Бірге түзейбіз Жырлыйбыз бейбізде, әни рәхәт батырда. Бізге неше бум туған күн белән Ел батырға, нише сәяхәтләр мизгел булды. Спорт һәм туризм юнәлешебез Һәр сәлкеш һәр амуй апа шиксез Ел батырға, кызыл чишмәгә ниһаять кайтып. Біз сәләт батыр, аша алығыр Біз батыр Без батырда. Hey serkeşler, әйдә алға Біз батырда, біз батырда Біз батырда, батыр, батырда Біз батырда, біз батырда Біз батырда, батыр, батырда Қалсын мезгіл истәлектә Қалыйк рәхмәтле сәләткә Йөрәктә безнең мәхәббәт Элемтә дуслар белән әһәмият Монда бергә хис итәбез Дулкыныбыз мәшәкать күрсәтәбез У тирәктә яна якты Сәләт мәхите мәңгелеге уйчакты Ел батырға, нише сәяхәтләр мизгел булды. Спорт һәм туризм юнәлешебез Һәр сәлкеш һәр амуй апа шиксез Ел батырға, кызыл чишмәгә ниһаять кайтып. Біз сәләт батыр, аша алығыр Біз батыр Без батырда. Hey serkeşler, әйдә алға Біз батырда, біз батырда Біз батырда, батыр, батырда Біз батырда, біз батырда Біз батырда, батыр, батырда Батыр йөрәктә, чабабыз алга Без батыр Biz batır Batırda, biz batırda Biz batırda, batır, batırda Biz batırda, biz batırda Biz batırda, batır, batırda Әйдә Сәләт батыр аланны сезнең алда Кәефе біз шәп, әйе, әлбәттә Килдек байтиктан бергә, біз билергә Яңа мөмкинлекләрне біз бергә эзләргә Кояш якты, табигать янында яшәргә рух коты. Әй сәркешнең теләге аш коты. Китек безнең белән биергә, дустым. Батырга, коя батырга. Кайдан соң сез батырдан, батырдан. Без төлкеләр текә, батырда. Безне күрсәң кара, батырлар. Тормыш безнең кулда. Кулыны ачса, әй кара бу дөнья. Арка сүзләр юк, бурылдың һәм ага. Әфәрин, әйдәгез батыр аланны. Каты алкышлар. Сәләт батыр аланы бик шәп чыгыш булды. Бик матур сезнең монда эленеп торган гирляндалар. Әйдәгез тагын бер алкышлыйк. Ут һәм ялкын басар бер карашта
Biz alga tava bara, bizden indi Biler kolası hazırlanım. Bilen mına kurem. Hem aytınız hele Salat Batır çıkışı sizge ışadı mı? Şep. Şunday men kızık bilasizmi? Aznaqay alanımında yoqtirib turgan tigi palochkalari. Hazır Batır alanımında girlandiral aslanalari. Kimda tag'im bar birandingdi svetodioidni mine tuparani shep. Mine ko'ram ruhiyat, yo'q ruhiyat tugli bu. Yonida o'tirgan kimlar, yo'q ruhiyat bek shabayi. Bek qiziq bilasizmi? Menda bek motor etib ko'rinaman. Yoring. Aydagiz iktibarimizni shulay yo'q biz ekranga yo'naltik. Chunki hozir Salat Bilar xolasi turida video bo'lacak. Aydagiz, qaraymiz. Demek, qarshi olg'iz Salat Bilar xolasi. Dostlar, bu нәрсе? Нинди шар бу? Бума? Хәзер мин аны сезгә сөйләп күрсәтәм. Bu yolda min bilerde, barlıq dostlarım biride. Qarang'atından so'ng yerda, ömür bo'yi ilkda. Yo'llarim tirli ilga, lakin men qaytaman gilliga. Birinchi martaba
Yine kalanlara Beni birinci rap Yine kolayının kolda Yakasınlar alda Yıldan yıl bir kolası Yıldan yıl menli kolası Yılmayıp bir kolası Yürekten menli kolası Bizning urf-odatlarimizni bizdan yaxshiroq bir kimda bilmaydi. Biz olmalar yaratamiz, izgi jirimizni hurmat etib yaratib o'samiz. Bilarlilarni yiroqdan tanib bula. Bizning qo'shalar bo'luvimiz ko'zdan ko'rina. Bizning o'zishliklarimizni tuyib qara do'stim. Balki ular uchun sening ko'nglingda davrin bordir. Biz kuşalar gözden görüne Sina tayansam Yalışmamın bir de Sen benim diregim Sen benim oylarda Ben senden üzüm Ben artık almam Biz kuşalar gözden görüne Sina tayansam Yalışmamın bir de Sen benim diregim Sen benim oylarda Ben senden üzüm Ben artık almam Bilir kalası bu, bilir kalası, bilir kalası. Biz kuşalar gözden görüne Senin irikli buluğun, bilərgə girib qaytıqın Menin də күкәнән ulanmayın bu yılны миңа кайларга барырга Сендән гергә минем аланым бул, ярдәм кирәкме менә минем кул Менин дә күктән аңладым сине яратудан миннән гарман Biz kuşalar gözden görüne Sina tayansam Yalışmamın bir de Sen benim diregim Sen benim oylarda Ben senden üzüm Ben artık almam Biz kuşalar gözden görüne Sina tayansam Yalışmamın bir de Sen benim diregim Sen benim oylarda Ben senden üzüm Ben artık almam Bilir kalası bu, bilir kalası, bilir kalası. Biz kuşalar gözden görüne Biz kuşalar gözden görüne Bilərdən biz, bilərdən biz, bilərdən biz, bilərdən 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 Biz kuşalar gözden görüne
хуҗа? Кем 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 хуҗа? Aferin, Selet Biler kolası. Bilərgə Varlıq dostlarım şulay dilərgə Qaranğı dündən sümüydələr Ömür yollarımında idələr Aferin, zor rahmet sizge. Selet Biler kolasıydı kızalarga alkışlayık. Bik matur şıgışığız buldu bu. Aferin, titrendirdi Biler jiriminde. Zor rahmet Biler kolasıydı kıstavın bir kotu alkışlar. Elbette əzir bizimkiləsi alan olda bulsa. En zor, en güçlü olanı biz Selet Ravşan olanı. Hey, biz görəbiz, siz əzirlənəsiz. Hamindaydagız münasibət Biler kolasının çıxışın hazır biz qoradıq. Sizgə dostlar nişik uşadı mı? Yarı, əfərin. Əsas kiləsi çıxışqa əzirmi? Yoktuktağız, işitmədim. Siz əzirmi? Əfərin. Demək biz də əzir, lakin başda aytəgiz videonu qarab ötəbiz. İxtibar ekranlarga. Aferin. Demek karşı alığız. Selet Ravşan Hanım. Яңа дулкын. Әллә барыбызга да таныш. Миңа шәхсән күптән төшләремә кереп йөри. Тибрәлеш димәк. Фән белән таныш булмаучылар өчен тибрәлеш система халәтләренең башлангыч нокта тирәли. Билгеле бер вакыт аралыгында кабатланучы үзгәреш процессы. Тибрәлешләр энергияның теге яки бу төргә кереп үзгәрүе белән бәйле. Тибрәлешләр дулкыннар белән бер теория булдыра. Мин эксперимент уздырдым. Карагыз, бу дулкынны никтер приборлар да, белгечләр дә күрми, аңлата алмый. Ниндидер аңлатмасы бардыр бит аның. Серен ачсаң иде. Тибрәлеш системасына нәрсә хас? Әлбәттә тигезләнеш. Шул вакытта ул юлында нинди киртәләр очраса да, һәр вакыт нык халәтенә кайта алыр.
Бу бит ачыш. Яңа тибрәлешне сырын ачтым. 65 өлештән торучы тибрәлеш. Тик алар ышанмыйлар бит. Тар сукмакны ничек киңәйтим? Алар әйтер ишетмим дип, ә син ишет. Фән тибрәткән бала чакта безнең бишек. Бу тибрәлеш гади түгел. Җәйсин акыл. Тамырларың барла. Җавап ала торган вакыт. Эзлә кардәш. Ишетелсең дулкын көчле. Ул йөрәктән килә. Тарат дөнья гизгән төсле. Аңладым! Көч әйе, энергия алмашы. Бу дулкынны ишетү мөмкин. Үзеңнекеләрне табарга кирәк. Кайта уаз! Ишетәсеңме? Әйе, бу бит тавыш, һәм ул ничектер тын гына йөрәктән чыга кебек. Синхронизация вакытында дулкынның амплитудасы арта. Без бердәм, күбрәк булган саен көчле, егәрле булабыз. Тавыш. Чыкты тын гына ул аваз. Хәреф, аваз һәм сүз. Бергә. Бер йөрәктән тапты юлын. 65-кә, 100-гә, 1000-гә. Ишет безнең тибрәлешне. Бу бит тавыш. Йөрәк, акыл. Кушаласың килсә, ашык. Күңелеңне тыңлар вакыт. Раушан, ул минем алам. Меңләгән йөрәкләрдә аның исеме язылган. Язылган күп сүзләр, әйтелгән күп уйлар. Юллар сыман баралар туган йортка. Монда үстек бишегебез акыл фәндә, иҗат туа дуслык. Күрәм хәзер бу дөньяның буялганын яшел төскә. Күрәсеңме? Аша ишекләр, талар күчәләр. Көч мин алам биредә. Чиксез сәяхәткә күрсәтелгән әле шул даирә Раушан, ышаныч терәк.
Яшыл төстә юкка гына түгел Раушаныма тугры калам дидем 30 ел мин элек күпме еллар дөнья күрдем мәңге яна җаным Сиңа коткаш кына яшел гаиләм туган ягым Ябылат канатлары кышып бирде бәхет йөрәгемә монда үткән балачагым калсын минем хәтеремдә яшел күтә вакыт җитте менә дигән нокта Ләкин минем йортым ишек ачты минем балаларыма Фикерләр ялгагы шишелеш таба бары Кабат сиңа кайтара хыялым Тормышка аша тик туктама атлаудан Раушан, Раушан, Раушан Киләчәккә адым Раушан, өнемдә төшемдә Кабат әйләнеп кайтам Тик сиңа илтә юлым Оша ишекләр Таулар күчерер Көч мин алам биредә Шиксез сәяхәткә Күрсәтер юнәлеш ул даирә Мөхитем җаваплы мәхәббәт ул сукмак күрсәтер караңгы төндә дә таптым мин үземне бу җирдә ышандым янымда терәгем талпына йөрәгем Başımda sıra olsa cevap gel Rauşan Tek tuğa hisler ruhumda gel Rauşan Bulsa omurluk seni aytır mı ona başta İn tarihi ve birden bir ul elbette Rauşan Ябылат сирine сихirine sinişan Сизем үт күзләреңдә дәртең карашта Кешен кешеләрдә яраткан алыныңда Соңгы калмадыстың безнең артын син атлай Койдан bu тавыш килә ишет ябалак Синял көнле күзәргә зинкар карама Ышан миңа тыңла мине барысы алда Иңләп ушыра кышта тартылсын минем ялга Аш күзләреңне күктә йолдызлар Бир син кулыңны күрсәтин юллар Ишетәсеңме тавыш чакыра җырлыйсан дугач ябала Давыл яңгыр ялкын барыбер очрашсак синең белән тагы бер аңым чатыла күңелем Раушаным дип сиңа дәшәрмен Кайтырмы мин дуслар белән бергә Кабат сиңа калырбыз мәңгегә Раушаным рухымны миңа тегә Раушаным сөйләни күңелеңдә Бу дөнья яшел төстә Күрәсеңме? Күрәм Раушан дигән йортыма мин кире кайтам Тамчылар күктән тамахын тома Ә мине Раушаным гел җылыта Канатлар гел өскә әйтә Безнең белән Әфәрин, әфәрин, әфәрин. Әфәрин, сәләт Раушан ана. Шәп булды бу дуслар. Әйдәгез аларга алкышлыйк. Иң зур аланыбыз 200 бала. Сез шәп, сез әфәрин дуслар. Раушан, әфәрин, зур рәхмәт сезгә. Сез утырыша аласыз. Һәм инде дуслар, беләсезме нәрсә? Бу безнең соңгы чыгыш булды. Һәм сәләт Раушан аны тәмамлады. Һәм инде безнең кичке чарабыз
һәм инде презентацияларны Шуның белән карау презентациялар Tamam, qaradık, gördük barısında biz rəxətlərim şaq qatıb, ornu bilən dan qalıb qaradıq, sizgə də şula şağandır deyib uşanıb qalabız. Ne qədər emosiyalar, ne qədər tırışlıq, bu da biri də indi hər bir türküm şunun qədər, hər bir alan şunun qədər tırışqan, köş qoyğan indi biz görəbiz. Ne qədər dekorasiyalar, ne qədər yonatırğan priborlar, ne qədər akrobatik hərəkətlər, biyulər, jırlar, barısı da naq mənə şuşundağı bulğan sələtlər bilən yasalğan indi şunun qədər жылы һәм рәхәт булды. Сезгә дә шаганда, әйдәгез әле эмоцияларыгыз белән бүлешегез әле комментарийда. Без җанлы сәләт сезгә һәр вакыт сәләтне күрсәтәбез. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.